Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da ana tilimizni, tatar yüzün saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp barabız hürmetli tamaşaçılar. Siz tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta şahsislerde tanılgan rejissör, sanat ehli Ahtem Zaripov. Agar meni ko'rsatamiz ekan televizorda, men bit o'rnak tatar bo'lirga tegishman. No men o'zimni o'rnak tatar deb aytmas edim. Suslonger teması devam eder. Eti yazgan at boğundan sılı çiple başlayız, ülgen küsülerine aşıyız deyip. Yigit kişiге 70 türlü hünerde az. Alexander Solin. Hazır bizim 500 baş tırlık yerler 2100 gektar. Ул Мәскәүдәге данлыклы Щепкин театры училищесын тамамлаган. 10 елдан артык Камал театр артисты була. Аннан Казан телестудиясының баш режиссеры буларак таныла. Узак еллар буе телевидениедә эшләгән, күпләр өчен остаз булган режиссер. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Ахтем Зарипов турында сөйләрбез. Дистәләгән кино, телевизион фильмнар авторы ул. Быел үзенең 85 еллык гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Шәхесләр сәхифәсендә Ахтем Зарипов. Ахтем Зариповның сәхнәләштергән һәм язылган спектакльләре 100дән артык. Барысы да әнисенең сәнгатьне яратуы, аны артист итеп күрергә теләвеннән башланды ди ул. Башкортстанның Илеш районы Тәҗәй авылында туа. Ул сугыш башланган көнне әле дә хәтерли. Әткәйнең хәтерлим, күлдән суап килеп барганда, урамда тавыш ишетелде. Сугыш, Герман сугыш башланган дигән кычкырып узу. Әллә нәрсә дигән сүз әйтте дә, әткәй Bunun suğu düştü. İlaga suğu neydi? Suğu ağıldı. O suğunganın hatırlayayım. Amin şundan etkenin şu suğunundan korkup su batırgan kıyar döteline taba minip gittim. Elik bir tiris üstüne ezgene tufrak salıp sonra kıyar oturtaları. Şulda ben avınıp jayıldım. Sıyır tizagine avınıp. Büyük pişirandım. Bana şunda Сугыш онтылып, мені терги башлардылар, шында жығылған үшін. Бір туған абыйсы сугышта һәлак була, гармуны кала. Ахтем Зарипов шунда уйнарга өйрәнә. Авылда баянчы исеме йөртә. Тора ул баян бик тыгы батып каладыр, проблемалары фәләннәре. Аны күрше авылның нейдә уйный торган, Талиянда уйный торган бер остасы, абыйсы белән безгә бер тана бүләк итеп, сыер танасы Бүләк итеп баянны алып киттеләр. Мин аңа җылап, шул авылга барып, сүзне тыңларга барадырым. Әзрәк төзәттергән булгандыр инеланы. Вот шулай итеп, яз җиткәч, кыш буе асрагач, тонаны кире кайтарып, баянны алып кайттылар минем өчен. Мине яратулары әнкәйдә белән әткәйнең менә шуннан булган. 8-10 сыйныфта Ахтем Исмәгъҗан улына хромка алып бирәләр. Шул вакытта Башмагым спектаклен куеп, үзешчәннәр смотрында беренче урында ала. Әнисе район мәдәният йорты каршындагы агитбригадага баянчы итеп эшкә урнаштыра. Шул вакытта авылга Минзәлә театры килә. Ул аларга ияреп китә. Ничәсәң шуны урырсың дигән пьесада миңа главный рольне бирделәр. Ансы да шаккатырлык хәл. Авылдан килгән бер кәкре сыйраклы малайга роль бирү бит. Минзәлә театры белән Казанга килгәч Мәскәүдәге Щепкин училищесына барам дип гариза язып калдыра. Вакыт уза, бернинди хәбәр килми. Үҗәтлегедер, ятып калганчы атып калыйм дип, пароходта юлга чыга. Бер җегет гармон уйнап, бите анда пассажирлар бит. Мулкыны да бит. Шуннан мин әйттем инде хәзер мин дә уйнап карыйм әле дидем. Минем уйнау икенчерәк булгандыр күрәсең. Ну, инде артист булып эшләгән кеше. Кеше җыела башлады. Тагы да кеше күбәйде, нык бит. Шуннан ана без теге шушы гармон уйнаган җегетләр белән алар булып чыкты. Берсе Рабит Батулла, берсе Николай Дунаев, икенчесе Хәмдә Арсланов. Исемлектә булмый ул, курс инде җыелган. Мәскәүдә яңадан үзеннән имтихан алуларына ирешә. Щепкин театр училищесы татар студиясенең беренче укучылары чын артист булып Казанга кайта. Менә әни килдедән уртада минем фото. Ана Шамуков, Абдулла абый Шамуков.
Галима пайында кырыйдай бит. Сен мені сәттай, ұзамайшы, рәтлеп кенә сөйләлі шуны, жүннәп кенә сөйләп була торгандыр бит. Камал театрында күп кенә рольләр башкарылган. 12 елдан соң радиода, аннан телевидениедә режиссер булып эшли башлый. Иң беренче хезмәте Салих Батталның 8-нчесе кем дигән повесте буенча Ата хакы фильм спектакле. Истәлек өчен Гыйлемханга без китәбез, сез каласыз, Габбас хәзрәт язучыларның әсәренә нигезләнеп күпме сценарийлар язылган, фильмнар куелган. Гәҗиткә басылган мәсьәлә ничегрәк торасың? Әллә шулай кирәк идеме ул Солтан? Идел кызы буенча Мин Габбас хәзрәт дигән 6 сериаль фильм эшләдем. Шуннан соң Гариф абый бу романын Идел кызы дип чыгармай, Гел Габбас хәзрәт дип чыгара. Бу үзе күрсәтә, уже какой-то минем уңышлы булуымны. Иҗаты турында сөйләгәндә әле дә күзләре яна аның, туры сүзле була. Баш режиссер булгач бит инде нитәргә кирәк, тапшыруларга оценка бирергә, сөйләргә, ниндидер җитешсезлекләр булуында күрсәтергә. Аңа кадәр дә инде просто режиссер булганда, вот менә шундый чаклар, шуннан үзеннән үзе киреп китә инде ул бит. Әхтәм әйтсә әйтә инде ул дигән сүздә котырткандыр инде бит. Миңа шушы сүзне белгәч, ишеткән булгач, аннан түбән төшәргә ярамый бит. Мин 91 елында телевидениега эшкә килдем, ул вакытта баш режиссер булып эшлидер. Һәм менә шу икенче катта утырады, аны тегендә утырады ул бүлмәдә, һәм аның ишеге һәр вакыт ачык була торган. Бер кешегә бер сүз әйтмидер ул бит. Булай эше буенча әлбәттә инде бөтен режиссерларга, ассистент режиссерларына һәм ярдәмчеләргә бик таләпчән кеше, чөнки үзе эшенә таләпчән һәм кешеләрдән дә шуны таләп итә торган кеше. Ул шул вакытта синең белән менә шундый дус тәне сөйләшеп тә утыра иде. Әхтәм абыйның мин аның шундый энергиясе, ташып торган энергиясен шакката идем, әйме. Без ул вакытта инде яшьләр килеп кирдек инде, әйме. Ул менә аңа карап мин шаккатаем, аның энергиясенең шундый күп булуына. Режиссер рецепт бирүче түгел ул. Ул изләнү образын бирүче. Ул вакытта фильмнарны студияда төшергәннәр, декорацияләр ярдәмендә шунда ук фатир күренешләре барлыкка килә, шунда ук кыр басу. Ул вакытта артистлар телевидениедан кайтып кермәгән. Әхтәм Зарипов таләпчән, тик шул ук вакытта бәхәсләшеп, киңәшләшеп эшләргә мөмкинлек бирә иде диләр. Бик кешелекле кеше ул, бик тә җайлы кеше, аның белән эшләргә дә җайлы. Ул юмор остасы. Гомумән, ул иҗатта кайный торган кеше, җанын, тәнен куеп эшли иде ул. Бөтен артистлар белән, аның белән кызык иде эшләү телевидениедә. Менә нинди генә эпизод роль булса да рәхәтләнеп уйныйсың. Чөнки ул атмосфераны куя белә иде артистлар белән. Бу әйбер белән шөгыльләнү турында уем да юк иде. Мин инде икенче больницада ятып кайткач, кызым кеше яллап мине урында заниматься итәдер. Аннан әйтте инде, әйдә әле булай эшлик дип, менә моны куйдырды. Станок дип алыйк инде менә. Шушы станокны куйдырды. Һәр көнне бик аз, конечно, түземлегем җитә. Шушы станокта заниматься итәм инде. Юкса атлый да, йөри дә алмас идем. Аның белән бу хәл улын югалткач була. Яраткан улы бәрәңге базына төшеп, газ белән агуланып үлгән. Хатынының туган көнендә килгән хәбәр тормышны икегә бүлә. Әхтәм абыйга инфаркт була, шикәр авыруы чыга. Бердән-бер шатлыгым, аннан калган улы бар. Хатыны белән 3 бала үстерәләр. Бергә югалту ачысында татырга туры килә. Әхтәм абый әсәрләр язып юана. Менә монда минем басылуын көтеп ятучы әсәрләрем, яңа әсәрләр. Бик хыялландым театрда куйдырга. Ләкин театрга ачкыч табу бик авыр. Ачкыч тапсаң да баскычын табып булмый. Шуңа күрә аерым китап итеп бастырырга ниятлим инде. Газета журналларда күпләгән проза әсәрләре басылып чыга. Артистлар язучылар турында яза. Милләт язмышына кагылышлы мәкаләләре дә шактый. Татар гына булып яшәү бик авыр. Бездә хәзер төрле милләт. Китаплардан кергән, кинолардан кергән, булай иткән холык, гадәтләр, үзгәрүләр шулай итеп, чын татарлык ул хәзер бик кадерле нәрсә.
Мин татарны әйтер идем саклый дип теле һәм музыкасы моңы саклый. Әхтәм Зариповның 2 китабы басылып чыккан: "Чырсыз чырыбыз физиологиясеннән артистлар турында". Икенче китабы "Өмет булсын юлдашың" дип атала. Монда минем куелмаган сценарийлар. Куелу көтүп ятучы. Мин аларның инде телевидениедә куелуына өметләнмим, ләкин өметсез яшәп булмай. Ләкин бәлки килеп туар бер кеше шундый. Каралы ул вакыттагы кеше сценарий нигә моны куймаска дип бәлкем шул куяр бит. Әхтәм Исмәгъҗан улының 3нче китабы да әзер. Нәшриятта үз вакытын көтеп инде 1 елдан артык басылмыйча ята. Өендә 4нче китаплык мәгълүмат җыелган. Анда яңа повестлары, пьесалар, һәр әсәре кабатлана. Hürmetli тамашачылар, siz татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Суслонгер темасы дәвам итә. Әти язган ат бугыннан сылы чипләп ашыйбыз, үлгән күселәрне ашыйбыз дип. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз. Александр Солин. Хәзер безнең 500 баш терлек җирләр 2100 гектар. Суслонгер темасы дәвам итә. Татарлар программасы инде берничә ел Бөек Ватан сугышы вакытында Мари илендә урнашкан Суслонгер сурок әзерлек лагерьлары хакында сүз алып бара. Дөресрәге, без халыкның йөрәгендә газап лагерьлары буларак истә калган вакыйгаларны барлау белән шөгыльләнәбез. Ул вакытларның шаһитлары исән, һәм алар күп еллар сөйләргә ярамаган хатирәләре белән уртаклашырга әзер. Бүген Ләйсәнә Садретдинова кемнең хат артыннан юлга чыкты? Хәзер белербез. Билгеле, инде сезнең хатларыгыз безне юлга алып чыга, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген без Биектау районы Дибияс авылында. Безгә хатны Дания Мөхетдинова җибәргән. Аның эштәлегенә килгәндә Дания Абделбарый кызы Мөхетдинова әтисе турындагы хатирәләре белән уртаклаша. Хатирәләрнең башы Суслонгерга барып тоташа. Әтисе сугышка киткәндә Дания ханыма 7 яшь була. Елап калганымны гына хәтерлим ди ул. Әтисенең күргәннәрен әнисе, апасы сөйләгәннән чыгып кына җиткерде. Әтием Сәйфетдинов Абдулбарый. Сәйфетдин улы инде Суслонгерга җибәрделәр иң беренче. 1906 елда туган Абделбарый Сәйфетдинов 1941 елны сугышка китә, Суслонгерга эләгә. Әти язган балаларның бәхете булса гына исән кайтырбыз, ат бугыннан сылы чипләп ашыйбыз, үлгән күселәрне ашыйбыз дип апай сөйләйдер инде моны. Әниләр барып карады, Суслонгерга ашарына бирмәгәннәр инде. Шуннан ничектер авыл советы баргандан да алып кайткан әтине. Әти куркып кире киткән ахыр каядыр. Шуннан лекте нигә Ленинградка. Ни кызганыч, әтисенең бер генә фотосурәте дә юк. Бабайларның карточкасы булган, әтинеке булмаган. Дин буенча төшмәгәндер ахыр ул. Сугышта вакытта Ленинградта бер танышы фотога төшерергә дип килә дә, тик ул вакытта инде Абделбарый Сәйфетдинов исән булмый. Бәлки сугышка кергәнче берәр җирдә төшергәннәрдер, ди Дания апа, сораулы күзләрен безгә төбәп. Неужели бердә калмады микән аның документтан инде? Барый түгел, Абдулбарый булган ул әти. Шулай изләп табып, аны изләп тапканнар да архивтан Ленинградта 105-нче кабер Пискалевский кладбище менә монда язылган ул. Бөтен җирләре, кайсы җирләрдә булган. Дания апа гомере буе хисапчы булып эшләгән. Ире белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Кеше хезмәт белән яшәргә тиеш ди ул. Тормышлары уң булсын. Барда эшле булсыннар. Эшсия татар халкы. Шулай булгасын эшлек булсын аларга. Дания апа кеше улында яши, кайвакыт шигырьләр дә язгалый. Әти әни ягымлы сүз әйтергә курыкмагыз. Яхшылыклар җирдә ятмый.
Тормыш үзе көрәш. Ул бүгендә мәйдан уртасында. Хәзер инде сөлге тотып ук булмаса да, матур тормыш өчен, якты киләчәк өчен көрәшә, битеп баручы авылны яшәтер өчен көрәшә, балаларына, аныкларына җирнең ямен, эшнең тәмен аңлату өчен көрәшә. Сүзебез Питрәч районының Кибәш авылында яшәүче Александр Золин турында. Эшкуар ул, үзенең крестьян фермер хуҗалыгын тота. Мин җитәкче дип тормый, кирәк булса комбайн тракторына да иярли, көтүендә көтә, авыл җирендә башкача була да алмый. Шулай иткәндә генә нәтиҗә куандырырлык. Теманың дәвамы Гөлия Садыкова әзерләгән видео язмада. Без хәзер Питрәч районының Кибәш авылында. Авыл әллә ни зур түгел, ни бары 186 хуҗалыгы бар. Ләкин аның уңган булган ул кызлары әлеге саланың киләчәге булуына тагын бер кат өмет уята. Кибәш Крәшин авылы салага 1565 елда нигез салынган. Авылның үз мәдәният йорты, мәктәбе, фельдшер-акушерлык пункты, кибетләре бар. Золиннарның крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Бүгенге тукталышыбыз да шунда. Игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнә алар. Хуҗалык белән танышуны пос укырлардан башларбыз. Менә бу көнбагышны без 700 гектар быел беренче тапкыр гербицидленген эшкәттек, редараларны эшкәтмәдек. Буларга инде хәзер листовой подкормка бирелде, бор белән сера. Хәзер уңыш көтәбез инде, Алла булса, 20 центнер уңыш бирергә тиеш. Кайда таратасыз, кайда затыргайсыз? Biz жировой комбинатта. Әңгәмәдәшебез Александр Золин Кибәш авылында туган, Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлый, инженер-механик һөнәрен ала. Укуын тәмамлагач авылына әйләнеп кайта, армияга киткәнче комбайнда эшли. Хәрби хезмәттән соң 1985 елда колхозга баш инженер итеп билгеләнә. 1989 елда колхоз рәисе вазифасына күчерелә. Ни бары 27 яшь була аңа. Районда хуҗалык рәисләре арасында мин иң яшы идем ди ул. Ләкин сынатмый, аның җитәкчелегендә күмә хуҗалык үзгәреш чорына килеп керә. Кул эшен заман технологияләре алмаштыра. Нәтиҗәдә озак көттерми, күмә хуҗалык районда җитештерү буенча беренче өчлеккә керә. Авыр чаклар башланды. 2006 елны безнең колхозны шулай ук банкротствога бирделәр. 3 ел бардык, суздык бузаны, түләргә тырыштык. 2001 елны миңа безгә инде күрше авыл пимерне кушканнар иде. Аның 35 миллион бирәчәген безгә өстәлеп, без аны шуның аркасында без банкротствога эләктек инде. Үзебез генә булсак без чыга идек. 2008 елны колхозны алырга теләүчеләр табылмады, безгә тәкъдим ясалды. Мен инде каршы килеп тормадым. Хәзер безнең 500 баш терлек җирләр 2800 гектар. Бүген аларның хуҗалыгында 38 кеше даими эштә, үзләре дә җигелеп эшли. Биредә синдә мулла, миндә мулла, атка пишән кем сала дигән әйбер юк. Шәшү, урып җыю эшләрен кеше улы Сергей белән икәүләшеп башкаралар. Тиздән уракка арпа, бодай, солы, көнбагыш бер-бер артлы чиратка салынган. Соңгы 2-3 елда 40-50 миллионлык техника алганнар. Әлбәттә, фермерны борчыган мәсьәләләр дә юк түгел. Менә уңыш бар, әле бәясе юк. Инде безгә инде киләсе уңышка инде әзерләнергә кирәк. Инде җирләрне әзерләргә кирәк. Менә ул җир сукаларга гына да ул үзенә сразу 1 гектар җиргә 1000 акча куярга кирәк сукалау өчен генә дә. Ул каян килә ул? 1000 гектар сукаласаң миллионлаган акча кирәк. Бүген сөйгәндә менә ипине сатабыз дип торасың, бәясе юк. Алай булырга тиеш түгел бит инде җугыйса. Ләкин безнең халык авырлыклары алдында баш иючеләрдән түгел, өметен өзми. Эшен дә берничә юнәлештә алып бара. Бүген хуҗалыкларында ит өчен үстерелүче 158 баш мөгезле эре терлек, 160 сыер, һәр сыердан 16 литр сөт савыла. Киләчәктә исәпләре яхшы токымлы сөтле сыерлар үрчетү. Атлары да бар. Хәзер инде менә атларны 100гә җиткердек. Күзгә без аларны күрә, инде хәзер 25 кулын алынды. Күзгә кадәр тагын бер 15 алабыз. Без 120 белән быел чыгабыз инде. Киләсе елга без 200гә басырга. Менә инде бөтен план 200дән баш саны артып киткәч, без үзебезгә кичкенә генә колбасный цех ясап, кибеткә ит узата башларбыз дип, агропром паркның бер өлешен алырбыз дип хыялланабыз.
Кешене максат хыяллар яшәтә һәм балалар, оныклар дип тә өстәде әңгәмәдәшебез. Александр Золин хатыны Евдокия ханым белән 3 бала үстергәннәр. Улы уллары прокурор, уртанчылары турында әйтте, әтисенең уң кулы авылда бергә эшлиләр, яшиләр, кызлары теш табибы Питрәчтә тормышта. 5 оныгы бар. Балаларыбызга үрнәк буласым килә ди Александр Петрович. Сүз уңайыннан Александр Золин бик яхшы көрәшче дә әле. Ирекле көрәш буенча СССРның спорт мастеры, милли көрәш буенча Татарстан чемпионы, РСФСРның спорт остасы. Көрәш белән институтта укыган елларында шөгыльләнә. 2 жыл ярым гына көрәшеп алдым мин, зур көрәштә. Чөнки 82-дә оттым инде мин. 83-тә инде армияга киттем. Армиядан соң инде авыл тормышы. Кайтып әле 85-тә кайтып, мин 86-та тагын монда килеп, Муса Җәлилне отып кайттым. 86-да. Иң зур җиңү дип мин шул Муса Җәлилне атар идем инде. 60 килограммда үзенә 1-2 елдан инде уже тиңнәр булмый аңа. Район сабантайларында инде ул менә бездә 70 килограмм һәм аннан югары үлчәү барлыгында гына көрәш барадыр. Әзрәк авыррак туры килер, но ул тур күп тапкырлар районның батыры булып калды. Үзе авылына килгәндә инде менә хәзердәге ул күптән инде дистәләр жыл инде хуҗалыкка пара, алып барган бик матур сабантуй үткәрә. Анда безнең республика, ярты республика килерде, кичке сабантуй була ул, бик матур. Кибәш сабантуй качан була дип миннән гел сорыйлар, хәбәрдәшәләр. Ул сабантуйда матур итеп татарча, чын татарча көрәштереп, чиста көрәштереп, баш ватарга тай бүләк итә, матур тай бүләк итә ел сайын. Кибәш СССРның спорт остасы Иван Башировның да туган авылы. Без көрәштән китсәк тә, көрәш бездән китмәде ди Александр Золин. Авылда мәктәп каршында көрәш өчен спорт залы да төзетеп куйган. Яшьләр өчен тырышабыз, читкә китмәсеннәр иде. Авыл яшәргә тиеш ди ул. Гөлия Садыкова, Татарлар, Питрәч районы. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Кайда гына яшәсәк тә хәбәрләшеп, изге гамәлләр кылып яшәргә язсын. Сау булыгыз.